газетасының баш мөхәррире Радик Сабиров белән әңгәмә корабыз. Хәерле көн, Радик, исәнмесез? Газетаның яңа форматы турында ишеткән идек, ул нәрсәдән гыйбарәт? Менә бүгенге көннән башлап безнең җомга саныннан, бисмиллаһларны әйтеп, Шәһри Казан газетасының бер санын үзгәртергә булдык. А3 форматыннан А4 форматына. Менә сезнең плакат кебек, шуның кадәренә, ягъни классик безнең күп кенә менә шәхси газеталар форматында чыга башлаячак. Ни өчен? Бераз гына үзгәртеп карарга булдык, чөнки барыбыз азарланабыз инде, укучылар кими дип, язылучылар кими дип, уларның объектив сәбәпләре бар, субъектив сәбәпләре бар. Ләкин карап торабыз, безнең күп кенә газеталар, шәхси газеталар турында да әйтәбез инде, аларның тиражлары да җыела. Һәм менә алардан да яхшырак итеп эчтәлекне чыгарырга булдык. Анда безнең язмышлар, гыйбрәт, мәхәббәт, хыянәт, ягъни укыла торган язмалар. Безнең татар халкы бит инде елап укырга ярата. Менә нәкъ менә шундыйрак рухта. Җыйнаграк формат укырга җайлы, үзең белән алырга да җайлы, аларда исәп. Шулай безнең менә тәҗрибә узырды бит инде, быел Татмедиа китаплар чыгарды, кесә форматында гына, кичкенә генә китаплар. Шулай бик популяр булып китте, ул ихтыяҗы бар. Халык укырга ярата безнең. Менә шушы газеталарны тарату мәсьәләсен генә хәл итәсе бар. Эчтәлек контент ягыннан ниндидер үзгәрешләр бармы? Нәрсәләр яктыртасыз? Безнең атнасына 3 тапкыр чыга газета. Безнең сишәмбе, чәршәмбе һәм җомга саннары. Сишәмбедә без гадәт күбрәк хәбәрләр туплыйбыз. Анда рәсми хәбәрләрдә, башкасы да. Чәршәмбе саны безнең калын сан, 16 битлек сан. Анда инде шулай саллырак, шуннан да укыла торган, аның безнең тиражы да күп. 6000-нан артык тираж безнең, Аллага шөкер. Һәм менә җомга санын да без шулай үзгәртергә булдык. Халыкка тагын да якынрак итәргә булдык. Һәм ул җомга саны безнең 24 бит булачак. 24 ишарта. Радик, менә Татмедианың зур бүләген алдыгыз яңа гына. Аның хакында да әйтми булмас. Безнең Шәһри Казан газетасы бүгенге көндә иң популяр татар сайтларының берсе. Без бары тик Интертат электрон газетасыннан гына калышабыз, ләкин Интертат электрон газета, без Шәһри Казан басма матбугат. Безнең инде еш кына абунәчеләребез кайвакыт әйтәләр, бәлки язылмабыз, бөтен хәбәрләрендә укып барабыз бит инде сайттан дип. Ләкин шунысын әйтим, безнең газетада чыккан материалларның бары тик 40-50% гына сайтта басыла. Сайт безнең аерым электрон басма ул. Аерым электрон баса. Без лайв интернет мәгълүматлары буенча, статистика буенча беренче 15-леккә керәбез. Бу бөтен сайтлар арасында, рус телләре арасында. Моның белән горурланабыз, шуннан да менә шушы аудитория зурлыгын исәптә тотып безне бүләкләр. Шәхси сөенечле хәл тәбриклибез. Менә Шәһри Казан бер караганда иң элек менә исемнән ул инде төп Казан яңалыкларына кагылырга тиешле кебек, ләкин аны бөтен республикада яздырып алалар, укыйлар. Менә башка төбәкләрдә Шәһри Казан белән кызыксынучылар бар. Аллага шөкер, безнең районнарда да бик күп укыйлар. Аерым районнарны атап та китәргә була, гадәттәгечә безнең Орча, Әтнә, Балташ, Кукмара яклары күп кенә укыйлар. Укымышлы халык шуннан да төбәкләр. Һәм инде әлбәттә безнең Мари илендә дә алалар, Чувашстанда да алалар, Башкортстанда да алалар, менә хәтта Төмән шәһәреннән дә быел язылучыларыбыз булды. Төбәкләргә таралабыз. Әле шуның өстенә әйтәбез, әйтергә кирәк, Шәһри Казан газетасы редакциясе без бергә дигән газетада чыгара. Ул бары тик безнең Россия төбәкләрендә генә тарала. Россиядә безнең 20 төбәктә, 20 газета, 15 төбәктә татар газеталары чыга. Һәм менә шуларга махсус кушымта рәвешендә без тагын 8 битлек без бергә дигән газетада әзерлибез. Ягъни анда да инде Шәһри Казан материаллары да керә. Безнең таралу географиясе бик киң, Аллага шөкер. Бүген шулай ук спорт журналистлары көне, менә сез бит инде гомер буе бу юнәлешкә тугрылыклы. Шунысы да кызык, журналистика факультетында укыган вакытта һәр бүлектә бер кеше була торган. Менә бездә Рөстәм Җиһангәрәй бар, башка җирдә башкалар дигән Атлас абыйлар. Һәм менә сез дә шул эшне дәвам итәсез. Менә бу үзенчәлекле юнәлештер дип саныйм. Мин чыннан да журналистика, менә спорт журналисты буларак килдем. Менә әйтеп киттегез, Рөстәм әфәнде турында, аның вафатыннан соң, менә аның урынына Интертат электрон газетасына килгән идем. Кызыклы өлкә, аның өчен әлбәттә инде спортны
аңларга кирәк. Ярату гына түгел, аңларга кирәк, Аңларга, белергә белергә. кирәк. Безнең спортның яратучылар бик күп. Ләкин бит аны язарга да кирәк. Төшенергә кирәк. Шуннан да безнең анасын тагын бер момент менә безнең Илдус абый Илдарханов бит инде Атлас абый. Минем иң беренче материалым Илдус абый Илдархановка китереп биргән идем. Һәм ул шуннан соң тотынды инде мине көрәш ярышларында язарга, көрәш ярышларына барып, агартырга шуннан да үзенчәлекле юнәлеш спортны аңлыйбыз. Менә бүгенге көндә һәр көнне диярлек вакыйгаларга бай. Бүгенге көндә бит менә Европа чемпионаты бара, футбол буенча безнекеләр төшеп калдылар. Шатландык та, көендек тә. Төшеп калдыларына, менә мәсәлән Украина командасын инде югары нәтиҗәләргә ирешеп килә. Шушы көннәрдә генә безнең Мингәрдә көрәш буенча дөнья чемпионаты узды. Һәм көрәш буенча дөнья чемпионатлары уздыру ул инде узу дөресрәге. Ул шуннан да горурлык безнең татар халкы өчен. Анда килде безнең Азәрбайҗаннан 180-190 килограммлы Сергей Павликны бик матур гына иттереп алып атты да Азәрбайҗанга машина белән кайтып китте. Павликны беләм мин. Менә шул. Разикны спорт журналисты дигәндә без әлбәттә беренче чиратта егет кешене күз алдына китерәбез. Менә татар журналистикасында кызлар арасында спорт темасы белән кызыксынучылар, аны язарга әзер булганнар, яратучылар бармы? Бармак белән санарлык булса да бар. Менә бүгенге көндә мәсәлән безнең бик талантлы әле студентка гына Энҗе Габдуллина дигән кыз танылып килә. Көрәшендә аңлый, башка спорт төрләрендә баралар, бармак белән санарлык булса да. Ул рус журналистикасында да хатын-кызлар бик сирәк. Радик, сезгә бик зур рәхмәт. Алдагы көннәрдә дә уңышлар телибез. Менә шулай итеп тормышны яктыртып, хәрәкәттә бәрәкәт дип яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Студиябызда кунакта Шәһри Казан газетасының баш мөхәррире Радик Сабиров иде.